Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алсу Нуриева, исәнмесез? Миңа бу коррупция буенча җыелма бик ошый өчен Озына кайда ришвәтчелеккә каршы уйнап көрәшәләр. Казларны бик әйбәт алалар, бик чиста эшлибез үзебез. Тутырылган казмы, бүтәкә бәлешеме, Бөгелмәдә яңа елга әзерлек бара. Әлмәттә матур азан бәйгесе узды. Татарстанда соңгы тәүлектә 179 COVID-19 авыруы теркәлгән. 14 декабрьгә республикада коронавирус йоктыруның 40,973 очрагы теркәлгән. Бөтен вакыт эчендә 34,117 кеше сәламәтләнгән. Шул исәптән 268-е соңгы тәүлек эчендә. 1348 кеше үлгән, шуларның 7-се соңгы тәүлек эчендә. Республикада коронавирустан 2,223,761 кеше прививка ясаткан. Вакцинаның икенче компонентын 1,856,987 кеше алган. Төбәкләр аз тәмин ителгән гаиләләргә 8 яшьтән алып 17 яшькә кадәрге балалар өчен түләүгә тагын 14 миллиард сум алачак. Тиешле боерыкны Россия Федерациясе премьер-министры Михаил Мишустин имзалады. Аның нигезендә 13,8 миллиард сумнан артык акча төбәкләргә тулы булмаган гаиләләрдә үсә торган 8 яшьтән алып 17 яшькә кадәрге балалар өчен айлык пособиеләр түләүгә өстәмә рәвештә җибәреләчәк. Тулы булмаган аз керемле гаиләләрдәге балалар өчен түләү илдә 2021 елның 1 июленнән Россия президенты Владимир Путин указы нигезендә кертелде. Түләүләр күләме регионда яшәү минимумы суммасының яртысына тигез, уртача 5500 сум. Якын арада кулланышка кергән яңа законнар һәм кагыйдәләр хакында алга таба сишәмбе саен махсус әзерләнә торган эшлекле хәбәрләр рубрикасында карагыз. Яңа елдан авыл җирендә 30 елдан артык эшләгән пенсионерлар кайда яшәүләренә дә карамастан пенсияләренә өстәмә алачак. Бу хакта Российская газета Россия пенсии фондына сылтама белән хәбәр итә. Билгеләп үтелгәнчә 1992 елга кадәр күмәк хуҗалыкларда, машина, трактор станцияләрендә, колхоз-ара предприятиеләрдә, совхозларда, крестьян хуҗалыкларында һәм авыл хуҗалыгы җирендә эшләү һөнәр, белгечлек яки билегән вазифаның атамасына да карамастан авыл стажына кертеп исәпләнә. 1992 елдан соң өстәмә акчаны үсемлекчелек һәм терлекчелек тармакларында мәшгуль булган гражданнар да алачак. Бу шулай ук авыл хуҗалыгы төп эшчәнлек түре булмаган структураларга да кагыла. Мисал рәвешендә авыл хуҗалыгы белән шөгыльләнә торган оешмадагы прораб вазифасын яки төп эшчәнлек түре авыл хуҗалыгы белән бәйле булмаган компаниянең үсемлекчелек һәм терлекчелек юнәлешендәге структур бүлекчәсенең диспетчер позициясын китерергә мөмкин. Хезмәт һәм социаль яклау министры Антон Котяков элегрәк 2022 елда картлык буенча иминият пенсияләрен 5,9%-ка индексацияләү турында хәбәр иткән иде. Дәүләт Думасының хезмәт, социаль сәясәт һәм ветераннар эшләре комитеты әгъзасы Светлана Биссар Уран.ру порталына биргән интервьюсында 2022 елда Россиялеләрне салым системасы цифрлаштыру һәм экологиягә кагылышлы берничә үзгәреш көтүе хакында әйтте. Бу хакта РИА Новости агентлыгы хәбәр итә. Экологияны яхшыртуга юнәлдерелгән күп кенә закон проектларының кабул ителүе көтелә. Салым системасы буенча үзгәрешләр көтәргә мөмкин. Алар салым түләүләрен гадиләштерәчәк. Аерым алганда без бизнес өчен бердәм салым кертелүен көтәбез. Бу үз мәшгульләр өчен бик тә уңайлы дип белдерде Биссар. Россия президенты Владимир Путин 29 ноябрьдә оешмалар һәм шәхси эшкуарларга бердәм салым түләү механизмын гамәлгә кертә торган законны имзалады. Әлеге хокукый акт 1 январьдан үз көченә керә. Парламентарий билгеләп үткәнчә илдә цифрлаштыруны үстерүдә күздә тотыла. Аерым алганда инде киләсе елдан ук күп кенә социаль түләүләрне мөрәҗәгать итмичә генә алу тәртибе гамәлгә кертелә. Бу ана капиталына һәм кайбер пенсия түләүләренә кагыла. Әйтик, социаль пенсия дистанцион рәвештә электрон гариза буенча түләнәчәк дип искәртте Биссар. Аның әйтүенчә, шул рәвешле гражданнарга хезмәтләрне тагын да уңайлырак шартларда алу мөмкинлеге тудырыла. Биссар сүзләренчә, 2030 елга Россиядә тулы цифрлы тигезлеккә ирешү күздә тотыла. Моның дистанцион белем алуда әһәмияте зур булачак. Моннан тыш парламентарий 2022 елдан социаль түләүләрнең бер өлеше артачагы хакында хәбәр итте.
Гаилә ипотекасы программасы 2023 елның 31 декабрына кадәр озайтылды. Гаилә ипотекасы 2018 елның 1 гыйнварыннан бала туган гаиләләр өчен дәүләт ташламалы программасы. Гаиләдә балалар саны әһәмияткә ия түгел. Мондый гаиләләр өчен торак сатып алуга яки йорт төзүгә ипотека буенча киметелгән ставка гамәлдә булачак. Ул килешүнең гамәлдә булу срогы буена 6% тәшкил итә. Гаилә ипотекасына 2018 елның 1 гыйнварыннан соң бер генә булса да бала туган гаиләләр, 2018 елның 1 гыйнварыннан соң туган баланы уллыкка алган гаиләләр, 2022 елның 31 декабрына кадәр туган инвалид балалар тәрбияләүче гаиләләр дәгъва итә ала. Әлеге программа кысаларында беренче взнос торак бәясенең 15%-нан да ким булмаска, ә ипотека срогы 30 елдан да артмаска тиеш. 30 ноябрь көнне Башкарма комитетының зур залында хезмәтне саклау өлкәсендә яңа таләпләр 2022 елда безне нинди үзгәрешләр көтә дип исемләнгән семинар узды. 2022 елның 1 мартында Россия Федерациясе хезмәт кодексының хезмәтне саклау өлкәсендә камилләштерелгән таләпләрне билгели торган яңа редакциясе үз көченә керә. Семинар кысаларында Татарстан Республикасы хезмәт, халыкны эш белән тәэмин итү һәм социаль яклау министрлыгының хезмәтне саклау дәүләт идарәсе бүлеге башлыгы Алла Курзенева үз чыгышында Татарстан Республикасында узган елда имгәнүләр һәм үлем очраклары кимүен билгеләп үтте. 2021 елның 1 октябрьнән 30 ноябрьнә кадәр алар һәр районда 100 кешедән торган министрлыклар, ведомстволар, җирле үзидарә органнары, профсоюзлар һәм оешмалар катнашында хезмәтне саклау мәсьәләләре буенча семинарлар сессиясын үткәрәләр. Семинарлар Әлмәт, Зәй, Түбәнкама, Кукмара, Буа, Бөгелмә, Лениногорск муниципаль районнарында һәм Йорчалы шәһәр округында оештырыла. Әлеге семинарлар Татарстан Республикасы министрлар кабинеты карары белән расланган 2014-2025 елларга Татарстан Республикасында хезмәт шартларын һәм хезмәтне саклауны яхшырту дәүләт программасының 2014-2025 елларга Татарстан Республикасында халыкны эш белән тәэмин итүгә ярдәм итү ярдәмче программасы чараларына керә. Мондый семинарларның соңгы ноктасы Әлмәт районы булды. Татарстанның яшь хәрәкәт инспекторлары куркынычсыз тәгәрмәч бөтен Россия конкурсында җиңү яулады. Быел конкурс дистанцион форматта узды. Анда Россиянең барлык төбәкләреннән мәктәп укучылары катнашты. Алар юл хәрәкәте кагыйдәләрен белүләрен, велосипедта фигуралы йөртү осталыгын һәм беренче ярдәм күрсәтү күнекмәләрен күрсәттеләр. Татарстанлылар Аяз Җиһаншин, Нияз Хайретдинов, Әдилә Мифтахова һәм Милана Мальгина барлык этаплар нәтиҗәләре буенча максималь балл җыйдылар. Икенче урынны Липецк өлкәсе командасы яулады. Пьедесталның 3нче баскычын Свердловск өлкәсе юитлары яулады. Көн сайын без җәяүле пассажир яки машина йөртүче сыйфатында чыгыш ясап, юл хәрәкәтендә катнашабыз. Җәяүле булу бик җаваплы. Юлда куркынычсызлык җәяүлеләргә дә, машина йөртүчеләргә дә бәйле. Куркыныч нәтиҗәләргә юл куймас өчен юл хәрәкәте иминлеге профилактикасы бүлеге хезмәткәрләре даими рәвештә профилактик әңгәмәләр үткәрә. Теманы Алия Бәйрәмова дәвам итә. Инспекторлар бөтен Россия сукырлар җәмгыяте вәкилләре белән профилактик әңгәмә үткәрделәр. Тыңлаучыларны республикада һәм районда юл транспорт хәрәкәтләренең статистикасы белән таныштырдылар, видеофильмнар күрсәттеләр. Җәяүләрнең, пассажирларның һәм машина йөртүчеләрнең типик хаталарын билгеләделәр. Шулай ук юл хәрәкәтендә катнашучыларның барлык категорияләрендә куркынычсызлык кагыйдәләрен ныгыттылар. Чара ахырында барысына да күчмә ут чыганаклары, кесә фонарьлары һәм яктылыкны кире кайтартучы клипслар таратылды. Тагын бер очрашу Әлмәт магистраль газ үткәргечләренең линия җитештерү идарәсендә узды. Хезмәткәрләргә агымдагы елның 11 ай эчендә аварияләрнең торышы турында сөйләделәр. Юл хәрәкәтләренең төп төрләренә һәм юл транспорт һәлакәтләре килеп чыгуга китергән сәбәпләргә игътибар иттеләр. Әңгәмә барышында чарада катнашучыларга юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозуның мисалларын һәм фаҗигале нәтиҗәләрен күрсәтүче тематик фильм күрсәтелде. Катнашучыларның игътибары балаларның юл транспорт имгәнүләре проблемасына юнәлтелде. Куркынычсызлык мәктәбе балалар бакчалары педагогларының чираттагы методик берләшмәсенең чираттагы утырышында мәктәпкәчә яшьтәге балаларда урамда һәм юлларда куркынычсызлык күнекмәләрен формалаштыру буенча дәресләр өчен эш дәфтәрләре конкурсы нәтиҗәләре буенча бүләкләр булды. Җиңүчеләр эш дәфтәрләре булдыру буенча эш тәҗрибәсе белән уртаклаштылар һәм коллегалары алдында үз хезмәтләрен тәкъдим иттеләр. Киңәшмәдә шулай ук Яшел ут конкурсының муниципаль турына әзерлек мәсьәләләре каралды, методик әдәбият тартылды, эш мәсьәләләре хәл ителде. Юл хәрәкәте иминлеге профилактика бүлеге материаллары буенча эшләнде. Алия Байрамалова, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Азнакайда шәһәрнең яшьләр үзәгендә халыкара коррупциягә каршы көрәш көне уңаеннан чара үтте. Эшлекле уен ришвәтсез шәһәр исеме астында узды. Әлеге чараны безнең иҗат төркеме дә күреп кайтты.
Бүтін ил белән коррупцияга каршы көрәш көнен билгеләп үткәндә, азнакайлылар да бу акциядан читтә кала алмадылар. Делать правильный выбор. Выбор за нами. Әлеге чарада район мәктәпләре, техникум, район хакимиятенең иң актив командалары катнашты. Алар кызыклы да, көтелмәгәндә сорауларга җавап бирделәр, уеннарда үз осталыкларын күрсәттеләр. Мин үзем эретеп ябыштыру һөнәрен үзләштерәм. Коррупцияга каршы көрәш буенча безнең төркем нык әзерлек белән килде. Төрле сорауларга җаваплар әзерләдек. Бүгенге бәйгедә җиңүгә өметләнәбез. Бәйге әйбәт бара, миңа бу коррупция буенча җыелма бик ошый, чөнки безнең районнарда, шәһәрләрдә коррупция бик күп, шуның буенча көрәшергә кирәк. Жюри комиссиясе рәисе Роза Галиева һәр төркемнең көчле әзерлек белән килүен билгеләп узды. Рәхмәт бик зур бүген прокуратурадан, безнең ОВД-дан җитәкчеләр катнашалар. Шуңа күрә барлык командаларга уңышлар теләп калабыз. Эсселарын әле генә укып утырдык. Шундый матур иттереп язганнар, шундый тирән иттереп язганнар һәм ачканнар шушы коррупция темасын. Беренче урынны алачак татар телендә язылган эссе. Коррупция катлаулы күренеш, аңа каршы көрәш үзебездән башлана. Ришвәтчелек җәмгыятьне укынга тарта. Бу яман күренешкә шәһәрдә дә, районда да юл куелмасын иде. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров. Яңалыклар вакыты. Луч Әлмәт телекомпаниясе. Яңа елга кадәр санаулы көннәр калып бара. Шушы көннәрдә бәйрәмчә кәефен булдыру өчен күпләр өйләренә чыршы куя, аны бизи. Хуҗа бикәләр исә яңа ел өстәленә төрле тәм-томнар җыя башлый, азык-төлек барлый. Бөгелмәдә узган яңа ел ярминкәсен аларга уңайлы булсын дип оештырдылар. Махсус хәбәрчебез Айгөл Шәрәфиева тулырак. Татар Димскәйеннән килгән шәхси хуҗалык җитәкчесе яңа ел ярминкәсен көтеп торган. Җәй дәвамында 170 баш каз үстергәннәр. Хәзер аларны сатуга алып чыгарчак. Яңа ел алдыннан казны күпләп сатып алалар. Ни дисәң дә, тутырылган каз бәйрәм табыны бизәге. Казларны бик әйбәт алалар, бик чиста эшлибез без. Тиген ятмышлы асрагачтан асраганга асыл кыш инде ул каз. Бик әйбәт. Майын да алалар, патрахасын да алалар. Казын да алалар, бик әйбәт итеп. Мин анардан бик файдасын күрәм. Мәндәрләрен дә ясап сатам. Кемгә нинди кирәк, заказны менә көздән үк бирәләр. Сатуда киң ассортиментта төрле ит, сөт продуктлары, балык, бал, катнаш азык, бәрәңге, бөртекле ашлык, яшелчә, он һәм башка күп төрле авыл хуҗалыгы продукцияләре бар. Хәзер азык-төлекнең бәяләре Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы тәкъдим иткән суммада. Перед Новым годом, вот сегодня мы хотим, чтобы наше население закупилось продуктами. У нас здесь выставлены, значит, продукты, как всегда, это мясо. Сейчас вот птица, мед, молочные продукты, колбасные продукты. Заявились у нас крестьянско-фермерские хозяйства, а также личные подсобные хозяйства. Ярминкәгә чыгарылган барлык азык-төлек ветеринария хезмәтләре тарафыннан тикшерелгән. Һәрбер продукциягә белешмә бирелгән. Авыл хуҗалыгы җитештерүчеләре өчен бу уңайлы. Гомумән ярминкә менә дигән сату мәйданчыгы ди алар. В деревне Старые Исаково привезли 300 килограмм рыбы. Вот, очень вкусная, жирная, выращиваем зерном. Ярминкә киштәләрендә ни генә юк, барысы да мулдан, бәяләре дә кесәгә сукмый торган, һәркемнең күңеленә хуш килерлек. Ярминкә бик ошый, кышкылыкка йөк-башлар алырга чыктым, яңа ел алдыннан күчтәнәчләр, яңа ел табынына итләр алырга, бик ошсызлы тәмле итләр күренә ярминкәдә. Авыл хуҗалыгы җитештерүчеләренең кереме 500 мең сум тәшкил итте. Исәп буенча бу 11нче ярминкә, быел соңгысы. Айгөл Шәрәфиева, Максим Брюхачев, Луч Әлмәт телекомпаниясе, яңалыклар вакыты. Ә хәзер кыска вакытлы рекламага бүленәчәкбез. Аның артыннан ук безнең эфирда. Әлмәттә мәзиннәр матур азан әйтеп ярыша. Историю знаю, потому что изучаю наших местных краеведов. Большое им спасибо, что они начинали свою работу. Бөгелмәдә экотуризм үсеш ала. Спутник һәм Кузнецкие медведи безнең бозда очрашты. Реклама тиз узачак, безнең белән калыгыз. Дәвам итәбез. Әлмәтнең Агропоселок микрорайонында урнашкан Нурлы мәчетендә матур азан бәйгесе узды. Анда Әлмәт районының 39 мәчетеннән җыелган мәзиннәр катнашты. Җиңүчеләр кем булуын Лина Хәсәншина белә.
Barcha maqtovlar sizni ham bizni yurtdan ituvchi Robbimizga Alloh subhanahu va taolo bo'lsa edi. Шара Әлмәт районы имам мөхтәсибе Исмаил хәзрәт Сөнгатуллин сәламләвеннән башланды. Ул азан әйтүнең өстенлекләре турында сөйләде. Азан әйтүнең әһәмияте, исламда мөәзиннең азан әйтүче кешенең дәрәҗәсен аңласаң, бәлки бөтенебез дә мөәзиннәр булырга тырышыр идек, диде ул бәйге башланыр алдыннан. Кешенең тавышы бар икән, матур икән, курыкмыйча, уялмыйча азанын әйтсен, иртәгә кыямәт көнендә муәзиннәрнең муеннары озын булыр дип әйтте Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям. Әй алар башка кешеләргә караганда аерылып торырлар диде, һәм кыямәт көнендә аларның аралары муеннар озын булу сәбәпле аларның дәрәҗәләре зуррак булыр. Һәм икенче хәдистә китерелә, кемдә кем 12 ел азан әйтсә дип китерелә хәдистә, ул кешегә ваҗабат аль-җанна дип әйтте, ул кеше өчен җәннәт ваҗиб булыр дип әйтте. Конкурс вакытында компетентлы жюри мәчет манараларына һәр намаз алдыннан көнгә 5 тапкыр илан ителә торган намазга чакыруның төгәл үтәлешен, килүлеген һәм дөрес башкарылуын бәяләде. Матур азан конкурсында катнашучыларның күбесе милли дин киемендә иде. Азан татар мәкамендә дә яңгырады. Бәйге нәтиҗәләре буенча беренче урын иясе Агропоселок мәчете мөәзине Илзам Хаҗиев, икенче урында Урсалдан Рәис Әхмәтшин, мактаулы өченче урын Бишмуша мәчетеннән килгән Илфак Шигаповта, дүртенче урын иясе Шарламадан Расый Гайфуллин, бишенче урында Кишүшат мәчетеннән Нәгыйм Дәрҗиманов. Җиңүчеләр һәм катнашучыларга Әлмәт мөхтәсибәте истәлекле бүләкләре тапшырылды. Они не только для вас, но и для вашей семьи. То есть здесь есть у нас сертификаты на массаж, на натяжные потолки, также на покупку одежды для ваших жен и такие вот джиу-джитсу. Һәр катнашучыга Ансар Хәйрия фонды дипломнар һәм сертификатлар бүләк итте. Конкурс Коръән уку һәм бәйрәм ашы белән тәмамланды. Лина Хәсәншина, Инҗи Хәсәншин, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бөгелмә Татарстанда кечкенә генә бер шәһәр, элек ул Өяз шәһәре булган. Хәзер Бөгелмә республиканың сәнәгать һәм мәдәни үзәге булып тора. Биредә экотуризм үсеш ала башлады. Бөгелмә районының борынгы утарлары һәм монастырьларына экскурсияны Ленар Захидуллин оештырды. Кызыклы сәяхәттән безнең сюжет. Маршрутның озынлыгы 50 километр. 3 сәгать эчендә кунаклар 4 авыл җирлегенә бара. Беренче тукталыш Спас авылы Вознесение Господне храмы. Аның төзелеше 1747 елда галим географ, тарихчы, язучы, Россия фәннәр академиясенең беренче корреспонденты Петр Рычков ярдәмендә башлана. Гыйбадәтханәне озак еллардан соң торгыза башладылар һәм хәзер биредә бәйрәм хезмәтләре уза. Бирегә кунакларны Ленар Захидуллин идеясе белән чакырдылар. Историю знаю, потому что изучаю наших местных краеведов. Большое им спасибо, что они начинали свою работу. Это наш как бы современник, это Недобежкин Станислав, это Ефремов, это Илья Шерстнев, писателя, Сальников, его книги изучал. Просто раньше для себя читал, а потом начал их несколько перерабатывать и выделять основные, составлять маршруты, пробовать. И смотреть, вот я вам выкладываю какой-нибудь пост и пишут, да что у нас здесь смотреть? А когда люди, которые побывали у нас на экскурсиях, они говорят, я, говорит, даже не знал, что у нас такое есть. Либо говорят, знаете, как будто мы сами, говорит, в разных городах живем. Говорит, я, конечно, не знал это. То есть вот для таких людей, скептиков, я это делаю. Петр Рычков турында мәгълүматны мәктәп музейында тулыландырып була. Ул Петр Иванович исемен йөртә. Биредә утар тарихын белеп, мугъҗизалар белән сакланып калган борынгы иконаларны күрергә мөмкин. Службу Петру Ивановичу первый губернатор Оренбургского края Неплюев выхлопотал земли. 1040 десятин земель в 18 километрах от Бугульмы. Беренче экскурсияга Бөгелмә районының хезмәт ветераннарын чакырдылар. Алар Спас, Сула, Сосновка, Петровка авылларында булды. Ветераннар Дмитриевның борынгы утары Александр Невский ирләр монастыре белән танышты. Революция вакытында Скалон гаиләсенең фаҗигале язмышы турында тарих тыңлады. Понравилась именно вот эта новая интересная информация. То, что Петр Иванович в селе Спасском и медиплавильный завод был, и винокурни были, и топография Оренбургской области, в общем-то, он написал. Мне кажется, не только я, многие этого не знали. Экскурсия ахырында ветераннар гидка кызыклы экскурсия өчен рәхмәт белдерде. Бөгелмә районының борынгы утарлары һәм монастырьларының тарихы проекты әле стартта гына. Киләчәктә аңа яңа маршрут өстәләчәк. Алар бөгелмәлеләргә генә түгел, шәһәр кунакларына да кызыклы булыр дигән өмет бар. Айгөл Шәрәфиева, Максим Брихачев, Луч Әлмәт телекомпаниясе, Яңалыклар вакыты.
Ноябрь азагында Спутник Кузнецкий Медведи белән аларның бузында очрашкан иде инде. Ул вакытта 2 матчта 1 алка аермасы белән тамамланды. Овертаймда 2-1 хуҗалар файдасына һәм 2-3 Спутник файдасына. Якшәмбе һәм дүшәмбе көндәшләр безнең бузда очрашты. 3-нче минутта ук Новокузнецк хоккейчылары 4-тә калды. 38 секунд узу белән капитан Богдан Коротковның төгәл ыргытуыннан соң Спутник исәпне ача. Беренче периодта Кузнецкий Медведи гол кертә. 6-нчы минутта Рияз Галиев керткән алка белән хуҗалар яңадан алга чыга. Икенче 20 минутлык охшаш сценарий белән уза. Богдан Коротков дубль ясый. Очрашуның уртасына Кузнецкий Медведи егетләре 3-2 исәбен урнаштыра. Алга таба әлмәтләр алка кертә. Тәнәфескә кадәр ук Ралиф Кашапов һәм Роман Говорков айырыла. 3-нче периодта 40 секунд айырма белән Егор Зибзеев һәм Рияз Галиев алкалар кертә. Уен 7-2 исәбе Әлмәт хоккейчылары җиңүе белән тамамлана. Кузнецкий Медведи белән икенче очрашуны Әлмәтнең яшьләр командасы рәттән 2 уенчысын боздан чыгару белән башлый. Штрафниклар эскәмиясенә башта Ралиф Кашапов җибәрелсә, аннан Рияз Галиев та кушыла. 2 уенчыга өстенлекләрен кунаклар чынга ашыра. Гол Антон Захаров исәбендә. Күп тә үтми хуҗалар күпчелектә уйный. 15-нче минутта 5-5 уйнаганда тигезлекне безнең сакчы Рәшит Самигуллин урнаштыра. Икенче периодта бер вакыйгада булмый, командалар тигез составта голлар кертми. 3-нче периодта да өстәмә 5 минутта да җиңүче билгеләми. 1-1 уенның 60 минутыннан соң да саклана. Бу литларда Новокузнецк хоккейчыларының 3 мөмкинлеге уңышлы була, ә капкачылары керттерми. Спутник серияны җиңелү белән тамамлый һәм үз бозындагы сериядә 8 очкодан 7-не җыя. Алда безнең команданың Төмен һәм Ханты-Мансийскта узачак уеннары. Бу матчлар белән Спутник яшьләр хоккей командасы 2021 елын төгәлләячәк. Әлмәтлеләр видео открытка бәйгесендә дә катнашалар һәм аның өчен оригиналь видео котлаулар ясап, бүләкләр алып була. Җиңүче көн саен билгеләнә, 25 көн һәм 25 бүләк. Һәр көнне бер җиңүче булачак. Конкурсның шартлары буенча 1 минутка кадәр озынлыктагы видео форматында котлау яздырырга, роликны «Айда поздравь РТ» хэштегы белән Instagram аккаунтында урнаштырырга һәм шул ук роликны почтага җибәрергә кирәк. Исем-фамилиягезне һәм элемтә өчен телефоныгызны да күрсәтергә онытмагыз. Конкурс Әлмәт академиясе һәм анимация мәктәбе тарафыннан Татнефть ярдәме белән үткәрелә. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Олия Бейрамалова сезнең белән саубуллашабыз. Киләсе очрашларга кадәр.